الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән иксез-чиксез ризыкларны, нигъмәтләрне биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җыелган җомгаларыбызны мөбарәк кылып, Ишеткән вәгазьләребезне дөньябыз өчен, калебләребез өчен, гаиләләребез өчен, җәмгыятебез өчен файдалы кылса иде. Аллаһ Тәгалә үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешергә, үзе вәгъдә иткән кызыктырган бәрәкәтләргә, уңышларга ирешергә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә Әл-Исра сүрәсенең 19 һәм 20 аятләрендә ике төрле ике сыйныф кешеләр хакында әйтә. Аларның беренчесе дөньяны яратучылар, ахирәтне ташлаучылар. Икенчесе, ахирәтне яратучылар, ләкин дөньяны да онытмаучылар. Монда нәтиҗә килеп чыга, әгәр дә адәм баласы дөньяны теләсә, дөньяны теләсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, анарга ди, ахирәттә өлеш юк ди. Ә менә ахирәтне теләсә, ди, ул кешегә дөньяда да бар, ахирәттә дә бар. Мән кана юридул аҗилә. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяны аҗилә дип әйтә. Аҗилә ул нәрсә? Ашыгып китә торган әйбер. Хәзер бар, хәзер юк. Ул дөнья. Аҗилә. Гарәпләр шуның өчен тәгәрмәчкә дә гаҗәлә дип әйтәләр. Гаҗәлә. Әйләнә. Мән кана юридул гаҗиләтә, әгәр берәү гаҗиләне бик каты ашыгып китеп бара торганны теләсә ди, Аны җәмәгать теләмәскә, анда бер нәрсәдән дә файдаланмаска, берсе дә кирәкми дигән сүз түгел, әлбәттә. Ләкин бу теләү ахирәтне оныту бәрабәренә булган вакытта, ахирәтне оныттырса сине шушы дөньяны теләү, бу хәсрәт. Моны Аллаһ Тәгалә яратмый. Әгәр берәү, берәү ди дөньяны теләсә ди, мән кәнә юридул аҗиләтә, гаҗҗәлнә ләһу фиһа мә нәшә, без анарга ди үзебез теләгән хәтле бирербез. Лимән нуриду, барыбер артыгын син аның куып тота алмыйсың. Барыбер артыгын ала алмыйсың. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа тәкъдир кылган. Шуның өчен ике төрле әйбер бар. Дөньяны куу дигән әйбер бар. Куасың дөньяны. Икенчесе дөньяны көтү. Икенчесе кирәк. Дөньяны көтсәң, ул үзе килә. Әзрәк шунда кымшанасың да, хәрәкәтләнәсең дә, Аллаһ Тәгалә сиңа язганны китерә. Ләкин әгәр берәү ахирәтне теләсә, ди, күбрәк ахирәтне уйласа, ул үлемне теләсә диеп аңларга ярамый, җәмәгать. Кайбер кеше шунда ук үлем турында уйлый да, ә, үләргә куша бу хәзрәт, үләргә куша тизрәк, дөньядан туярга куша, дөньяны яратмаска куша, ахирәт ди, ахирәт ди, гел ахирәт дип әйтә, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мән кәнә вә мән кәнә Юридул ахира ва ман арада ал ахира. Әгәр берәү ахирәтне теләсә, нәрсә ул ахирәтне теләсә? Ахирәтне теләсә, Аллаһ Тәгалә бирә торган әҗерләрне, сәвапларны, бәрәкәтләрне, уңышларны, җәннәтне, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен теләсә дигән сүз. Ва ман арада ал-ахира Вә сәга ләһә сәгъйәһә, һәм чын мәгънәсендә ул анарга ашкынса, ди, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ашкынса, нинди әйберләрдә Аллаһының рәхмәте бар? Нинди нәрсәләрдә, нинди гамәлләрдә Аллаһы Тәгалә вәгъдә иткән әҗер-саваплар бар? Ул шунарга ишетте һәм шундук ашыга. Аллаһ Тәгалә әйтте, пәйгамбәребез әйтте, ул аны ашыга-ашыга эшли башлый, хәтта бер-берләрен уздырып эшли башлыйлар. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәстәбикул хайрат ди. Фәстәбику дигән сүз узышыгыз дигән сүз, җәмәгать. Узышыгыз. Бер вакытта да Аллаһ Тәгалә дөнья өчен узышыгыз дими, ахирәт гамәлләре өчен узышыгыз ди. Фәстәбикул хайрат. Хәерле булган эшләрдә, әҗер һәм саваплары бик күп булган эшләрдә узышыгыз ди. Мәсәлән, Мутаффифин сүрәсе. Аллаһ Тәгалә җәннәттәге нигъмәтләрне сөйли дә нәрсә ди? Ва фи залика фәльятанафасил мутанафисун. Шушындагы эчемлекләргә, шушындагы киемнәргә, шушындагы күз күрмәгән, колак ишетмәгән нигъмәтләрне ишеткәннән соң ашыгучылар ди, узышучылар узышсыннар шушы нигъмәтләргә керергә, ди, ирешергә. Ләкин җәмәгать ни кызганыч, Кешеләрнең барыбер күбрәге ул әҗерләрне һәм савапларны өмет итәргә һәм шушыларга ирешергә теләмиләр. Хәтта җайлары булса да, җәмәгать. Ничектер ул алар өчен, кайберәүләр өчен ул әҗер һәм саваплар кем өчендер бүтән кеше өчен дип уйлау нәтиҗәсендә, яки миңа ул барыбер әҗер-савап булмый инде дипме, өметсезлеккә бирелүме? Әллә инде, җәмәгать, иң куркынычы, ул әҗер һәм савапларга ышанмаумы? Менә бу хәдисне, җәмәгать, ишеттек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, кем дә кем җомга көнне госел алса, Иртә чыкса, иртәләсә, җәяү килсә, утырмаса, имамга якын утырса һәм игътибар белән тыңласа, уңга-сулга карамаса, берсенең дә колагы гына пышылдамаса, бер юк-бар нәрсә белән шөгыльләнмәсә, бер нәрсәне дә капшамаса, вәләм ялгу, буш сүзләр белән, буш эшләр белән шөгыльләнмәсә, Килгән вакытта атлаган адымы саен Аллаһы Тәгалә намазлары белән һәм уразалары белән тулы булган бер еллык гамәл-гыйбадәтнең әҗерен бирә. Җәмәгать, уйлап карагыз. Атлаган адым саен бит бу. Ул шушы җомгага килгән вакытта, җомгага килгән вакытта да димәгән, атлаган адым саен бер еллык әҗер-савап, әҗру кыямиһә вә сиямиһә дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Анда бит уразалар да бар, анда төнге намазлар да бар, биш вакыт намазлар да бар. Бу хәтта башыбызга да кермәгән әйбер. Хыялыбызга да кермәгән әйбер. Аллаһ Тәгалә әҗерләргә ашкынырга куша. Алып калыгыз ди. Чөнки гаҗилә, белдек гаҗиләнең нәрсә икәнлеген, ашыгып китә торган. Менә җәмәгать аны бүген алырга кирәк. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күп-күп әҗерләргә илтә торган, лаеклы илтә, э, лаеклы итә торган күп хадисләрне безгә әйткән. Икенче хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Валау лау я'ламун нас. Бу хадисның җәмәгать игътибарыгызны юнәлтәсем килә иң башына ук, башыннан ук. Ничек пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Лау я'ламун нас. Әгәр белсәләр иде кешеләр ди. Белсәләр иде кешеләр ди. Мә финнидаи азан әйтүнең әҗерен ди. Вассаффил әүвәл һәм беренче сафта намаз укуның ди әҗерен ди. Суммә ләм яҗиду илля әй ястәһиму алейһи бүтән чаралары булмас иде шобага салмыйча ди. Жребий. Булды, сиңа җитте, әйдә мин дә әйтим. Тукта, мин дә басыйм. Ләкин җәмәгать кешене сафтан тукта мин басыйм әле дип тартып алырга, тартып чыгарырга ярамый. Беренче килергә кирәк җәмәгать. Сафта ди, беренче сафта намаз укуның һәм шулай ук беренче азан әйтүнең әҗрен белсәләр иде ди. Ләү ягъләмун нас. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтми, әйтмәгән, чөнки ул аны нинди әҗер-саваплар икәнлеген белми. Әгәр белсә әйтер иде, мәсәлән, җәмәгать белән укылган намазга 25 тапкыр әҗер ди, яки 27 тапкыр дигән икенче хәдистә. Икесе дә сахих, дөрес булган хәдисләр. Билгеле, җомгага килгән вакытта атлаган адымы саен бер еллык әҗере бирелер ди иртә килгән кешегә. Бая әйтелгән хәдис. Билгеле, билгеләгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Бүтән җәмәгать намазына килгән вакытта бер адымы саен бер әҗер бирелә һәм бер гөнаһысы кичерелә. Билгеле, ләкин җәмәгать азан әйтүнең һәм беренче сафта намаз укуның әҗерен пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтмәгән, иллә мәгәр әйтә, ләү ягъләмун нас ди. Әгәр кешеләр, ягъни кешеләр дигән, мөселманнар, теләсә кем түгел, кешеләр арасында әллә кемнәр бар. Мөселманнар белсәләр иде ди. Чын мөэмин мөселманнар белсәләр иде азан әйтүнең әҗерен ди. Һәм беренче сафта намаз укуның ди. Шобага салырлар иде ди. Ләкин кем өлгерә, шул өлгерә. Кемгә бу әҗер кирәк? Шулар инде йөгерә. Шулар инде иртәли. Шулар инде Аллаһның рәхмәтенә ашыга торган була. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм шушы хәдисләрне әйтте. Һәм бу хәдиснең дәвамы. Вәләү ягъләмуна ма фит тәһҗири ләстәбәку иләйһи. Намазга ди иртә, ир, ир, бик иртә килүнең ди әҗерен белсәләр иде ди, бик иртә килүнең узышып, узышып килерләр иде ди. Хәдиснең ахырында әйтә җәмәгать. Вәләү ягъләмүнә мә фил гатәмәти вәл фәҗри ләәтәүһүмә вәләү хәбвән. Бик күпләр өчен авыр булган әйбер булса өченчесе. Ястү намазларының ди, ястү намазының һәм иртәнге намазларының ди нинди әҗерле, сәваплы, бәрәкәтле уңышлар, Аллаһның ярдәме, рәхмәте шушы намазларда барлыгын белсәләр ди, билгеле түгел җәмәгать, чамасыз күп бәрәкәт, уңыш, Аллаһның рәхмәте, ярдәме, көтелмәгән җирдән ризык. Үрмәләп булса да килерләр иде, ди. Кайчан җәмәгать адәм баласы үрмәли? Куллары, аяклары булмаса, эшләмәсә, хәлсез булса һәм әйтәләр. Мәсәлән, дөнья мисалы. Шушы дөнья мисалы белән җәмәгать аңлатырга кирәк. Дөньяны телиме, хөтбәнең башында әйтелгәнчә адәм баласы, ахирәтне телиме? Кайсысы син? Әгәр хәлсез булсаң, аяксыз, кулсыз булсаң, аякларың, кулларың эшләми торган булса, бик каты арыган булсаң, сиңа әйтәләр, менә хәзергесе вакытта, иртәнге сәгать 2-дә мәчеткә кил, синең өчен, мәсәлән, кешенең Операция көтелә. Анда 1 миллион акча бирәләр. 1 миллион акча кирәк операция өчен. Иртәнге намаз вакытында кил, 1 миллион сум акча бирәм дисәләр, ул әлбәттә килер иде. Үрмәләп булса да, шуышып булса да, солдатлар шикелле. Яки андый ихтыяҗы булмаса да, Әгәр дә шушы намаз вакытларында күп дөнья малы, алтыннар, көмешләр әзерләп куеп өләшә торган булсалар, ул вакытта адәм балалары килерләр иде. Ни өчен? Чөнки дөньяны телиләр, ләкин ахирәтне теләмиләр адәм балалары. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман арада ал-ахирата Вә сәга ләһә сәгъйәһә вә һуә муъминун. Әгәр берәү, ди, чын ышанган хәлдә, ди, шушы әҗер һәм савапларга өмет итеп ашкынса, ди, менә шушы вәгъдә ителгән әҗерләргә, савапларга. Шушы кешеләр фәуләйкә кәнә сәгъйуһум мәшкура. Бу аларның, ди, шушы тырышлыкларының нәтиҗәсе булып, Аллаһ Тәгалә аларга ди шөкер итәчәк ди. Ягъни шөкер итәчәк, урысча әйткән вакытта отблагодарит шушы тырышлыклары өчен, шушы йокыларын бүлеп, тәмле йокыларын бүлеп килгәннәре өчен ди, тәһарәтләнеп, госелләнеп, ә ул җәмәгать, ул уяныш түгел, анда бик зур сабырлык кирәк. Анда бик зур сабырлык кирәк. Анда, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итү кирәк. Миннән Аллаһ риза булсын әле, миңа уңышларны бирсен әле, миңа бәрәкәтләрне бирсен әле, миңа көтелмәгән җирләрдән ярдәмнәрен бирсен әле, Раббым, дип әйтеп, менә шушындый ният белән килергә кирәк, менә шушындый намазларга. Җәмәгать, ә кемнәр монарга ашыга ашкыначак? Иллә мәгәр иманлы бәндәләр генә. Көчле иманлы бәндәләр генә, җәмәгать. Болай гына түгел, бу хәдисләрне пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм болай гына әйтмәде. Шуның өчен ул безгә үзенең өммәтенә күрсәтте юлны, шушы изгелекләрдән коры калмасыннар дип. Ә бит, җәмәгать, безнең ахирәт капчыгыбыз ни дәрәҗәдә? Ул аның ул капчыкның төбендә генәме? Әллә ул яртылашмы? Әллә ул тулганмы? Бик шикле, җәмәгать. Капчык бит әле тишектә булырга мөмкин. Ә тишек ул нәрсә? Тишек капчык ул нәрсә? Ул ихлассызлык. Ул рия, җәмәгать. Рия. Кеше күзенә күрсәтеп эшләү, кеше күрсеннәр дип эшләү. Ә бу гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул итми. Шуның өчен гамәлләребезне ихласландырырга кирәк. Шушы әҗер һәм савапларга эләгер өчен тырышырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер кешегә ди, көтүчегә ди, Аллаһ Тәгалә карап ди, гаҗәпләнә ди. Җәмәгать, шунда ук әйтеп куям, Аллаһ Тәгаләнең гаҗәпләнүе, удивление, ул кешеләрнеке түгел. Ул аны ярата. Ул анардан риза дигән сүз. Гаҗәпләнә ди шушы кешегә ди Аллаһ Тәгалә. Үзе ди тау башында ди. Көтү көтә, инде биек урында көтү көтә. Сарыклар арасында бер кеше дә юк. Намаз вакыты җиткәннән соң азан әйтә ди. Азан әйтә һәм намаз укый. Азанны кешеләрне чакырыр өчен әйтәбез. Анда беркем дә юк. Ул азан әйтә һәм намаз укый ди. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә әйтә: "Унзуру иля абди". Карагыз минем бәндәмә. Карагыз, Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәләренә әйтә шулай, абди ди, бәндәм ди. Колым, бәндәм ди. Карагыз минем бәндәмә дип әйтә фәрештәләренә. Азан әйтте ди. Һәм ди камәт төшереп намаз укый ди. Миннән курка ди. Ни өчен шулай әйтә җәмәгать? Бер үзе бит. Ник намазыңны укымыйсың дип әйтергә беркем дә юк. Тәнкыйтьләмиләр дә беркем дә. Ник намазың укымыйсың? Әллә намаз укымыйсыңмы дип әйтүдән дә курыкмый. Аллаһыдан ди куркып ди, азан әйтә ди һәм камәт төшереп, камәт әйтеп намаз укый ди. Фәрештәләрне әйтә. Мин сезне шаһит итеп әйтәмен ди. Аны гафу иттем ди. Һәм җәннәтемә керттем ди. Җәннәтемә керттем дигән сүз хәзер керттем дигән сүз түгел. Җәннәтемне вәгъдә иттем ул бәндәгә ди. Күрәсез, нинди әҗер. Һәм пәйгамбәребез җәмәгать саллаллаһу алейхи ва сәлләм азан әйтүчеләргә, азан әйтүчеләргә аерым әйтә. Әгәр дә берәү ди, бу хадис сахих җәмәгать. 12 ел буе ди, азан әйтсә ди. 12 ел буе азан әйтсә. Мен әззәнә синтәй ашрата сәнә. Шушы кешегә, ди, һәр көнне, ди, һәр көнне азаны өчен 60 әҗер. Камәт әйткән өчен 30 әҗер, ди. Һәр көнне. Бу җәмәгать мәчеттә азан әйтүчегә дә, бүтән җирдә көтүчегәме, мәчеткә килә алмый торган җирдә булган берәр кешегә, каядыр кеше йөри кырда яки басуда йөри, яки көтү көтә, яки болында, мәсәлән, анда җиләк җыеп йөри җиләк вакытында. Намаз вакыты җитте. Азан әйтеп, кычкырып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кая хәтле ди тавышы бара ди. Шушының кадәр гафу ителә аның гөнаһысы. Кая хәтле тавышы бара, шуның хәтле анарга шаһит булалар ди, свидетельләр ди. Юеш булган әйберләр, җанлы булган әйберләр дә һәм җансыз әйберләр дә. Бөтенесе шаһит булалар ди. Җеннәр һәм кешеләр кыямәт көнендә аның өчен шаһит булачаклар ди. Азан әйтте дип әйтеп. Шуның өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы әйберләргә, шушындый гыйбадәтләргә, шушындый Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән шундый әҗер һәм савапларга кызыктырган. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомга вәгазендә сөйләнгән вәгазьләрне калебләребезгә сеңдереп, иманнарыбызны куәтләргә. Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кызыктырып әйтеп калдырган шушы хадисләр белән, шушы дәресләр белән гамәл кылып яшәргә һәм Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешүләр насыйп булса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аләмин. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.